Бәйрәмнәр алдыннан күпләр ябыгырга ашыга. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Нәфис гәүдә ясыйм дип, ничек сәламәтлеккә зыян салмаска? Эфирда таяну нуктасы тапшыру. Студияда Венера Аитова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәвегезне. Ай башыннан, дүшәмбедән, яңа ел бәйрәмнәре алдыннан ябыгучылар гадәттәгечә кимеми, киресенчә арта гына. Һәм яңа ел безнең инде күбесенчә туклану, ашау вакыты булса, бәйрәм алдыннан тиз арада гына төз гәүдә ясау хакында менә хыяллана. Гомумән алганда, беренче сорауны һәммәгезгә дә бирәсе килә. Бүген иң популяр ябыгу чаралары дип сез кайсыларын әйтә аласыз? Иң популяр менә шушының белән күбесенчә ябыгалар дип. Нурзәдә, хатын-кыз буларак беренче хатын-кызлардан башлыйм. Хәзер иратларда, диетада утырга яраталар. Мин инде монда мөгаен әйтер идем, дөрес тукланудыр дип. Папа дип әйтәләр. Дөрес туклану, нәрсәнедер бәлки ашарга ярамый дип, бәлки ашарга ярый, менә шулай. Дөрес туклану минемчә иң яхшы ысулдыр дип уйлыйм мин. Чөнки без бит инде һәр вакыт ашыгабыз, тиз-тиз генә бөтенесен дә бергә тутырабыз дигәндә. Дөрес туклану дигәндә син нәрсә күз алдыңда тотасың, нәрсәдә? Дөрес туклану ул көнгә менә бит инде хәзер инде барыбыз да белә, диеталарында нәрсә икәнен дә бөтенебез дә беләбез, бөтенебез дә укыйбыз бит инде әйме. Бөтенебез дә хәзер эксперт, шуны әйтергә кирәк. 5-6 тапкыр ашарга, әйме ул ничә сәгать сайын, 2 сәгать ярым, 3 сәгать сайын ашарга, без гомумән андый әйберне тотмыйбыз. Минемчә менә шулай тоткан чагында кеше тизрәк ябыгадыр дип уйлыйм мин. Менә Айрат абый башыннан килешмәде әле. Дөрес туклану дигәнне без гомумән бәлкем дөрес кабул итмибездер, Айрат абый. Беләсезме, мин гастроэнтеролог булып пациентларны кабул итәм. Яңа керешкә пациент инде анда килде икән, аның бик зур зарланулары бар. Күбесе әйтәләр, менә мин дөрес тукландым бит, нишләп шулай. Минем инде елмаю, чөнки мин үзем уже сөйләп бирәм, аның ничек дөрес тукланганын. Менә әйтеп киткән иң зур ялгышлык еш әз туклану. Беләсезме, менә ул еш әз туклануны каяндыр кемдер аны әйткән, ул таралган, менә хәзернең шыганагын эзли башласаң, ул чыганагын табып булмый аны. Бәлки ул кеше ветеринар булгандыр, белмим, потому что ул теге бездә сыерлар гына күшә бириләр шулай итеп. Ашказанына кергән ризык, андагы солян кислотаның тәэсире белән ниндидер дәрәҗәгә химус дигән хәлгә килергә тиеш. Ул 3 сәгать, 4 сәгать, 5 сәгать барырга мөмкин. Ит булса, ул 6-7 сәгатькә сузыла. Шуннан соң ашказаныннан ризык ишәккә күчә. Менә шушы ризык әзерләнеп беткәч күчкәндә генә өстән тагын ризык төшсә, бу ризык әле ишәккә китәргә әзер түгел. Шуңа күрә бу анда сортировщик егетләр юк, берсе дә генә бүлеп тормыйлар, сиңа китәргә мөмкин, сиңа китәргә түгел дип. Сыерда бар. Анда берничә карым бар. Менә монда кешедән андый нәрсә юк. Шуңа күрә менә бу ризык әле яңа гына төшкән ризык ул әзер түгел. Бу шушы ризык белән аны эвакуировать итеп ишәккә чыга. Шуңа күрә әзер булмаган аркасында ишәктә гнилостный анда ширу башлана. Ул ризык эшкәртелми. Анда ишәккә микроблар башланалар. Шуңа күрә менә монда шуңа күрә мин нәрсә кызыл кнопканы бастым, шунда туктатасы килә. Минем ул һаман да әйтә торган нәрсә, дөрес туклану дигән нәрсә мондай зур ялгышлык. Әс еш булырга тиеш түгел. Без әгәр дә менә күп кеше әйтә, Советлар Союзында шулай медицина әйбәте, беләсезме, Советлар Союзы вакытында профилактика дигән нәрсә күп барадыр. Кеше дәген эштә иде. Эштәге кеше нишләй? Иртә белән ашыйдыр, эшкә барадыр, обед вакыты җитте, станокны туктаттылар, обед ашады, кичкә хәтле тагын эшли, кич белән станокны туктаттылар, өйгә кайта ашый. 3 тапкыр вакытында ашый. Ашказаны да яланган шул вакытта кислота бүлеп чыгарга, ут капчыгы да яланган шул вакытта утны җыярга чыгарга, ашказаны асты бизе дә ял итәргә өлгерә, барысы да киләнгән. Хәзер менә үзегез күрәсез көндез йөрисез, Казан тулы, шәһәр тулы машина. Ул белмим кеше анда теге эшмәкәлләр дә барды, кайсыдыр барды, кайсыдыр кафега, кайсыдыр анда өйдә утыручылар инде ходик ярымда йөриләр. Менә шуңа күрә монда туктап киләсе килә, менә бу дөрес туктануга керми. Менә дөрес туклануга әле тагын бер кат без әйләнеп кайтырбыз. Инде ябуга килгәндә, гомумән менә шушы диеталар ул мода рәвешендә ничектер шуның мейнстрим формасында килә. Шулай бит бер ара Гербалайф бөтен кеше эчә башлады. Икенче Дюкан диетасы бөтен кеше вакытсын гына ашый башлады. Шулай бит. Менә хәзер бүген иң эффектив дип кайсын әйтә аласыз сез, Рәлия ханым?
Мен бүгін ең эффектив deyip үзебезнең арча табибы Шимардан Әлфрид ага зиганшын әтірейдім. Үзім барып қайттым, үзім қарап қайттым, үзім яздым аның турында. Асылы неден ғибәрәт? Асылын бір сөз білер аңлатып табылмайды. Но бір атнада 5 килограмм чистарынып қайтасың, аның асылы тукланы да түгел, организмны елына 2 тапкыр чистартып тұру. Нере Дөрес бит инде ул. Нере ушлы чистарту? Чистартасың, су күп эчәсең, йөрисең бик күп җәйләшеп. Һәм ачтырасың. Һәм ачтырмыйсың, аның ачтыру түгел. Ну, Майя Плесецкая сүзләре белән әйтсәк, тыгылмаска дигән сүз, шулаймы? Тыгылмаска дигән сүз дөрес әйе. Хәзер бит модада коктейльләр, протеинный коктейльләр дустым, син алып бит. Минем дуслар көбесе, мин дә үзем аларны эчәм. Аларның бәяләре бик шундый серьезный 2000 примерно, бер упаковкасы, кило ярымында. И шуны эчәсең, иртә белән эчәсең, обедта эчәсең. Но кич белән обязательно уже ашашыйсың, ичпочмаклар ашыйсың. Менә Аллага шөкер, бик матур дип. Ансың, но чәчүсми. Руслан, демәк син коктейльләрне дә эчәсең, ичпочмакларны да ашыйсың. Да, коктейльләр иң яхшысы инде кичке вакытта эчәргә. Шундый протеинный коктейль, аны чынлап әйтәм, 200 миллиграммны эчәсең, ашыйсыны китерми. Менә бер яктан караганда, чыннан да бу бик популяр бүгенге көндә, чыннан да кыйммәтле булгач кешеләр киресенчә алырга мөмкин, яхшы әйбердер, шуңа күрә кыйммәтле диергә мөмкин. Су мәсәлән кыйммәтле түгел, су гына эчәргә, алма ашарга. Монда кыйммәтле булгач, ничектер бәлкем чыннан да яхшы дип уйларга мөмкин. Гомумән алганда, менә уйлап карасаң, әгәр дә коктейль урынына әйтик башка әйбер ашамыйча катык кына эчсәң, Әсхәт, мәсәлән, менимчә, менә шу карашың коктейльләргә. Төрле модны шундый диеталар ялкаулашлардан эшләгән. Чөнки кеше үз-үзен дөрес итеп ашау, дөрес итеп физик культура һәм дә инде дөрес итеп саф һавада сулау, бөтенсе бергә монда комплексны кирәк. Әйтергә кирәк, монда бу спортивный добавкалар, ул менимчә спортивный добавка белән ходить итеп ябыгы булмый. Чөнки спортивный добавканы улай итеп китә, эчтәң дә яклар алыннан эш пешмәгә шагат, ул нәрсәгә булыр? Нәрсә кидергә может быть организмда нинди масса действительно. Спортивное питание ул булырга тиеш спортсменнар өчен. Ул кемгә җитмәй, например, кеше ашый икән 3 мәртәбә көнне, и аларның основной прием пищи арасында шул коктейльне эчеп куя. Потому что аларга постоянно подпитывать таких белоклар белән. Худеть итәрчеңне, менимчә, ашаудан да тора, актив физик культурадан тора, һәм әйтәм, кабатлап китәм, бераз төрле күнегүләр хәрәкәттән, шуңдан тора. Менә төрле таблеткалар эчеп, төрле ул, менимчә, просто это бизнес. Менә ялкаулар дигәннән, шуннан да без менә булай алдык та, әйтик, Яндекска язып карадык ябыгу серләре хакында. Хәзер режиссерыбыз безнең экраннарда күрсәтер. Ябыгу сүзен язуга чыга торган сүзләр. Быстрое похудение для ленивых в домашних условиях. Иң беренчесе, икенчесе, за неделю на 10 килограмм в домашних условиях без диет. За неделю на 10 килограмм в домашних условиях һәм башкасы. Бизнес. Роза ханым, сез ничек кабул итәсез менә шушындый кешеләргә нәрсә киңәш итәсез? Нинди диагноз куясыз? Әлбәттә, тиз ябыгу ул безнең организм өчен бик зур стресс. Әлбәттә, бу гормональ системага да шулай бик зыян китерергә мөмкин. Йөрәк кан тамырлары системасына шулай зыян китерергә мөмкин. Менә соңгы клиник рекомендациялар буенча кеше көненә ярты яки 1 килограмм ябыгырга тиеш. Көненә генә, әйе. Шунда күп түгел. Менә шул вакытта әкрен генә ябыгу. Көненә булса бит инде ул 1 кило, ул атнасына 6 кило булырга мөмкин. Ул күп түгелме соң? Менә шулай дип санала. Әгәр артык түгел. Уннан артык түгел. Аннан артык булырга тиеш түгел. Менә шул вакытта дөрес ябыгу дип санала. Һәм шулай ук кеше үзенең теге рацион ашау культурасын дөрес тотып, физик күнегүләр ясап, менә әкрен генә шулай ябыгып, ул әлбәттә әйбәт результат алырга мөмкин.
Килешми менә шу кенә 1 килограммга кадәр кеше ябыгырга тиеш дип, чөнки аңлыйм. Монда кем булды? Бер көн эчендә 2 килограмм мөмкин дигән. Ул зур стресс. Тирлек аңлыйм, аны тоже тирлек кеше була. Кемдер метаболизм основно мен тиз эшли, кемдер әзрәк эшли. Шуңа күрә килограмм 1 килограмм бул 30 килограмм айына 30 килограммга ябыга булмый бит инде. Если даже алсаң ярты килограммда 15 килограммга айына, это була организм өчен такой стресс просто 15 килограммга. Менә икенче сүздән әйтсем килә. Менә ураза вакытында май безнең ураза булды. Без гаилә белән утырдык, кызыл иттән баш тарттык, аннан соң сөттән, лактозадан, аннан соң шәйдән, обычный шәйләрдән, кара шәйләрдән да. Просто белокны мин үзем спортсмен буларак постоянно миңа белок кирәк булганга, без растительные, чечевица, бобовые, бөтен әйберләрне. Менә Хабиб хатын спортсмен түгел ул, үзем спортсмен булсам да, май айыннан бүгенсекендә ул 15 килограммга ябыкты. Бер нәрсә эшләмичә, просто ашауны гына үзгәртеп. Шуңа күрә әйтәсем килә, монда әйтәсе килә, кем тизрәк ябыга, шулай обратно возврат кидән кайта. Чөнки вдвойне кайта ул, потому что нәрсә була монда? Кеше, например, утыра шул диетадан, шундый кыска вакытта гына утыра бу диетада, һәм срывается, ашый башлый бөтен әйбергә. Монда организм нәрсә була? Урысча әйтәм, организм переход в режим экономии, то есть ул кергән углеводларны ул копить үзенә, тоже кешегә бирми башлый. Шуңа күрә кеше нишләп, например, вот мен шулай 10 килограмм ырыттым да, 2 айдан сырват кеш 20 килограммга артты мине вес дип. Шуңа күрә аны дөрес итеп ябыгырга кирәк. Ашау әлбәттә беренче урында. Ничек дөрес итеп ябыгырга һәм аннан соң яңадан тиз арада аны җыймаска? Моның турында сөйләшүебезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан без инде тиз арада ябыгучыларга ниндидер бер үзенә күрә аңлатма бирә башлаган инде Кайрат абый. Монда беләсезме, менә без бик мөһим нәрсәне әйтеп китмәдек тапшыру башында. Без бер төрле общий күләмдә сөйләшәбез. Менә бу артык симирүчләрне, артык вес алучыларны әйткәндә, артык зур гәүдәле булган кешеләрнең күбесендә инде менә безнең эндокринологта әйтеп китәләр икәннәр, күбесенең шул обмен процессы белән эндокринологик проблемалар да була. Алар әгәр дә үзләре өй алып, күп вакытта йөрмиләр эндокринологтага. Менә анда инде кемгәдер тоела эндокринолог нидер сахарный диабет белән генә шөгыльләнә шикелле, щитовидный железа белән генә шөгыльләнә шикелле әйткәндәр, эндокринологлар сөйләр шөгыльләнәләр шушы күп күләмдә кешенең үзенең шулай тазаруы белән дә шөгыльләнәләр. Чөнки у вакытта анда организмда нидер бәла бар. Менә бу бәла була калганда кеше анда шулык Яндексны ачып тыңлапмы, башка фитнес-клубларга барып әйткәндәр, мин Асхатнедән кырстасым килми әйткәндәр, но кызганычка каршы бүгенге көндә фитнес-клубларда әнә шул бик матур тәнле кеше килсә, аңа сразу тренер итеп предлагайталар аларга әйткәндәр, аңа белем кирәк. Ну, дөрес түгел, бар андый хәлләр. Сиңа мин хәсеп сезгә түгел андый хәлләр. Шуңа күрә монда кеше килгәч, ул кеше белән әгәр дә ул минем ябакса килә икән, аңа тәкъдим итәргә тиеш. Менә специалистларны үтергәч, шул гастроэнтерологны, эндокринологны үтсен, шуннан соң белән шөгыльләнә башлаган мөмкин. Һәрбер кешегә ниндидер программа разрабатывать ителергә тиеш. Ул менә әйтеп киткәндә, ул теге 1 килога ябыгы түгел дигән, шул 1 килодан артык булса, ул организмга бик зур нагрузка, стресс килә. Чөнки анда бит әле май гына түгел ул. Анда бит кан юллары килә, анда нервный системасы килә. Анда йөрәк уже күләмдә канны куарга ирешкән. Шуңа күрә организмга зур шок булмасын өчен, менә бу ягы бугу алдыннан специалистларда үтәргә кирәк. Сиңа ни өчен ул кирәк и бер нинди куркынычлык юкмы? Күбесе көлке дип әйтим була инде. Киләләрдә менә мин тазардым. Бераз ашамыйм, бераз эшләмим. Но тазарам дип әйтәләр күбесе. Менә монда кешенең ничек ашавы, ничек хәрәкәтләнүен шулай тегәл эзли башлагач, әлбәттә без күрәбез кеше үзен контроль тотмый икәнлеген. Менә әгәр дә без ашауга санамаска мөмкин, шулай бит. Кайберләре менә без әйтәбез, язып барыгыз нәрсә ашавыңызны.
Менә бер пациент безгә шулай язып барган да, икенче көнне килеп, доктор, мин бик каты ашыйм икән дип әйтте. Безгә дә шулай. Менә язып баргач, кеше күрә нишләгәнен. Ул менә көн эчендә тиз-тиз эшләп, тиз-тиз йөреп йөргән, шулай эшләгәндә, аны тормышта кеше сизми нәрсә ашаганын. Руслан, иң күпмегә ябыккан бар? Һәм ни рәвешле? Мин һәр вакыт шул ябыгы тугрында уйлыйм да, инде уйлыйм, аннары эшкә киләм дә. Эшкә киләм дә, тәмне әйберләр пешерәбез дә, тиз генә китә. Бер 5 ел элек мин бер яхшы, шуннан яхшы диета тоткан бар үзем. Ул Руслан Шәрәфуллинның диета булсын. Эшкен диге ашыйсыз су белән, эшкен актау итин, аннары эшкен яшелчәләр. И мин 9 көн була инде ул. 7 килограмм рәхәтләнеп китте. Ләкин ун көн күпмедән соң кайтты. Ун көн узды, теге мин обычный итеп ашарга башладым. И аннары миңа 8 әле 9 килде. Яңадан килде. Шуңа өчен мин фикеремчә, ул диеталарның ничәгә тергән инде. Файдасы икеле. Диеталарның файдасы минем фикеремчә юк. Нәрсә өстәп әйтәсем килә, нәрсә өстәп әйтәсем килә. Менә ул дөгедә утырганда да, шулык ураза атканда да, беренче 3-4 көндә организм ничек эшли? Бүген без ашыйбыз, ул безгә керә энергетик запас дагы, башлаучы анда глюкозалар барсы дагы керә. Менә без ашаган ризык белән яшибез. Менә ураза аткан кешеләр белән ураза тоткана башлаганда беренче 3 көндә бик авыр. Иң кыены. Ни өчен? Чөнки сиңа яшәү өчен ризык керми, углеводта керми, белоклар да керми. Ә 3-4 көннән соң организм тәндәге жирны үзенең энергетик запасына куллана башлый. Ул аны куллана, кеше ябыга. Как кеше кире кайта шул ризыкка, организмда программа подключаться итә, ул опять шул запасны опять киридән яңадан ясый башлый дагы, кеше шул югалткан күләмне тагын киридән җыя. Яңадан җыя. Менә там бер сүз әйтәсем килә, юан кешеләр турында да, менә әйтик шул 100 килограмм, менә Руслан да әйтеп китте да, кеше диетага утыра, в основном беренче кеше ничек ябуга, анан организмдан су гына китә. Потому что жир, май тиз эремей. Ул бигрәк беренче көнне фитнеска барган кешеләр менә менә мин 1 кило ябыктым, 3 килограмм ябыктым, сез ашыкмагыз, сезнең ябыгыз ровно бер атнадан туктый ул. Аннан соң узак вакытлар тора. Монда самне уже кирәк була дөрес итеп ашау, шөгыльләнү, бөтен комплекс кирәк монда. Әйтик, моны белән генә беренче башлаганда тиз үтә шул сулар китүе. Аннан соң уңайсыз и поэтапно, әйтик, например, ябыга кеше судан соң май эреге башлагач, например, бер атнадан или бер айдан булсаң, ул 5 килограммга ябыкты икән, опять организм туктап кала. Опять шушы вес, опять тора, бер 2 атна торган может быть. Аннан соң теге баскыч кебек опять тора, опять чып китә, опять тора, опять чып китә. То есть постоянно худеть дөрес түгел, и алай зыян, бик зыян организм эчендә. Бәлки үзеңне контрольдә генә тоторга кирәктер? Әйтергә җиңел контрольдә ничек тора. Ничек соң Нурзәдә менә контрольдә тота башладың? Син үз килеш күргән дә юк инде, аның турында сөйләшергә. Мин инде ничек дип әйтим, мин бит күп нәрсәне ашамыйм. Нәрсәләр ашамыйсың? Тазаралмы? Юк, тазармыйм. Мин бик ябыктым, стресс булып, мин бер төн эчендә дип әйтерлек ябыктым. Ләкин соң кире кайттым, ләкин барыбер мин үземне ябык дип санамыйм. Мин диеталарны мин күпне берне ашамыйм, мин диетада тутам дип әйтмим. Мин мәсәлән бәрәңге яратмыйм, мин яратмыйм, мин кыздырылган ризыклар яратмыйм. Мин ашыйм үзем яраткан әйберләрне дип әйтергә кирәк. Алар күбрәк нәрсә минем яшелчә, җиләк җимеш. Мин кыздырылган әйберләр яратмыйм, майлы әйберләр яратмыйм, мин бәрәңге яратмыйм. Бәрәңге белән итне бергә кушып ашарга камыр ризыкларын яратмыйм. Махсус ябыгыр өчен Мин махсус ябыгыр өчен дип ашамыйм түгел. Мин аларны яратмыйм. Махсус ябыгыр өченме? Мин тагын шулай ук йөрим, заниматься итәргә йөрим. Монсы шулай мөһим. Коктейльләр син эчмисең булып чыга. Мин эчәм, кайбер вакытта эчәм. Аларны кайчан ятыр алдыңа? Юк, аларны ятыр алдыннан түгел, менә концертлар вакытында шунысы бар, менә барабыз бит инде гастрольләргә.
Һәрвакытта да клубтагылар, алар инде булса күчтәнәчләр, бәлешләр, ишпишмаклар пешерәләр инде. Мин инде мин уйлый күрмәсеннәр инде бу пешергән, безне пешергән ризыкны яратмыйдыр дип. Кабып кауып карыйм инде, хөрмәт бер кашык кауып карыйм инде. Ләкин мин андый вакытта күбрәк коктейльне алып барам. Беренчедән, аш каранга җырлау авыррак, чөнки ул бит инде 2 сәгать буе, 3 сәгать буе хезмәт. Ашасам, мин шул ризыкларны ашасам, шул бәлешләрне ашасам, ишмәкне ашасам, ул миңа авыр, җырларга авыр. Хоклыйсызмы сез арата бу? Менә беләсез монда әйткәндәргә. Әйтеп кенә бетерәм, миңа гафу итегез, пожалуйста. Минем менә коктейль ичкәч, минем ашказанымда да тулы, әйме? Кичке бу бит инде кичкә таба без инде сәгать 6-лар, 7-ләр тирәсендә бит инде мин ичәм коктейльне. Аннан соң инде минем җырлаган чагында минем ашта түгел, ашказанымда. Анда беләсез нәрсә? Анда монда теге аны аңлатып була, чөнки ул әйттем бит ашказанда ризык төрлечә тоткарлана. Иткә калганда анда 5-6-7 сәгатькә хәл тоткарлана мөмкин, чөнки үз дәвренә җитмей. Коктейльләр алынырга ашказанда озак торырга кирәк түгел. Шуңа күрә ул сезнең ишәккә китә. Монда бит инде җырларга нәрсәгә сез әйтәсез. Монда бит диафрагма йөрү өчен аңа урын кирәк. Аңа урын булсын өчен ашказаны буш кирәк. Монда ашказаны кешуннан. Монда әйтеп китәсем килә, беләсезме? Менә күп кенә тикшерүләр буенча без ашаган ризыкның, инде среднестатистический дип әйтгәндә, ашаган ризыкның 15% гына безгә куллануга керә. Менә безгә кирәк ул 15%. Менә безнең дәгәрдә динне алсак, biz сөйлибез Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямда сахабаларда менә шулай 2 генә 3 генә финик ашаганнар икән дип аптырыйбыз ничек, анда бит сугышларда булган, зур хезмәттә булган. Шул безнең әби бабалар, улар бит ашамаганнар алар. Анда көнгә 2 тапкыр ашамаганнар, шул алар кырда эшләгәннәр. Ничек иткәннәр? Чөнки организм ул әгәр дә аны өйрәтсәң, әз генә ашап та уланга җитә. Әйтәм бит, 10-15% без ашаган ризык организмга җитә. Анда җитәрлек, анда керә барсыдаган. Безнең узыныбыз бездә шул ашауның культы дигән нәрсә бар. Менә шул культтан без кача алсак, монда беләсезме? Анда теге безнең хәзер монда тамашачылар да әйтергә түгел, хой, менә шуны ярамый икән, бу ярамый икән, бу ярамый түгел. Андый юл, ярамый дигән. Аны әйтеп китте, кыздырган ризык ашамый икән, ашамый икән. Менә мин үземне инде белмим, сез әйтәсезме, аны минем хатын әйтә, синең пациентларны күрсә, син ничек ашаганыңны диләр. Беләсезме? Мин үземне бер нәрсәдә тыймыйм. Әмма дә минем шул обмен процессында Алла рәхмәте белән үземнең шул энергия кайдар таркалу белән эшемдәге шул табиб эшем белән. Сез уйлап ашыйсыздыр бәлки, ашаганда да түгел, беләсезме? Ул шул организмнан да зависит. Әмма дә ләкин мин менә үземне ашаган ризыкны шул 15% гына төшәм дигән, ул миңа җитәчәк. Колгананың культ. Нәфис, гомумән алганда нәфис, сәлам, иң беренче чиратта нәфис һәм сәламәт гәүдә булдыруда нәрсә тая нуктасы булырга тиеш Асхат? Нәфис һәм сәламәт булыр өчен Гәүдә бик яратырга кирәк. Бердән бер нәрсәдән дә менә сезнең белән мин бик согласен, рөхсәт эшли. Ашауда действительно безнең ул болезнь юан кешеләрне без бераз бирилеп китәм сүгездән. Ана җавап анага. Юан кешеләрдән бар эчендә бер проблема. Ул дөрес здоровый кеше түгел. Ул үзен белми, аны кирдән кайтасы кирәк бу не сорауга. Юан кешеләрдән ул сәламәтлек түгел. Значит, ул үзе дә белми аны дәваланырга кирәк. Да, шул ук әйтәк шушы бөтен тикшерергә кирәк. Һәм дә инде шул особенно ни буенча щитовидная железалар төрле кешеләр була. Кемнеңдер обменный процесс ускоренный, кемнеңдер замедленный. Шуңа күрә кемдер, например, әз генә ашыйм да мин тазарам дир. Менә сез урында, сез күп или еш или әз ашарга сезнең генетически, мин үзем дә шундай. Мин күп ашамыйм. Мин вынужден ашарга, например, соревнованиеларга әзерләгәндә миңа мускул кирәк, аны үстерергә кирәк, аның үстерүче киш кирәк тренажерларга шөгыльләргә. Әлбәттә, белок, углевод бөтенсе кирәк була. Шуңа күрә үземне уже период подготовки дип аталганда, анда мин вынужден ашарга. На самом деле ул кадәр үк кирәк түгел дип әйтәсез. Бераз ашасаң да тамак тук, энергия җитәрлек. Роза ханым, менә нәфис һәм сәламәт гәүдә булдыруда нәрсә тая нуктасы булырга тиеш? Беренчедән теләк булырга тиеш. Әгәр кеше ябарга теләй икән, ул уже әйбәт дип әйтик. Икенчедән, кеше үзе өчен дә һәм аның үз табибы өчен дә баштан беренче булып хәлен карарга кирәк. Әгәр дә менә бик тиз ябыкса, монда берәр төрле хәл булса, теге чирләр килеп чыкса, табибка җиңелрәк нәрсә булган иң беренче вакытта һәм нәрсә булды хәзер икәнлеген карарга кирәк була. Менә кеше әгәр дә инде теге белеп, аңлап ябарга теләй икән, иң беренче булып менә анализлар биреп кирәк, барлык кирәк анализларын биреп, анарайын табиблар белән киңәшләшеп, аларның барлык теге менә фикерләрен, барлык әйткән сүзләрен үтәп,
Дөрес ашап, дөрес әйтәсез, күп кирәк күнегүләр, хәрәкәттә бәрәкәт бик тиккә генә әйтмиләр, ансы да дөрес. Һәм шулай ук менә бу ябыгыдан аның тәмен белеп ябыгырга кирәк. Бу теге авыр иттереп Үзеңне яфалап түгел. Нәрсә булырга тиеш. Ул 90-60-90 синең идеал ул нәрсә булырга тиеш түгел. Син үзең кайгырырга тиеш түгел, әгәр дә артыграк булса да, әмма ләкин үзең белән шөгыльләнергә, белеп шөгыльләнергә, ләкин бу сиңа кайгы рәвешендә, сиңа дополнительный стресс булырга тиеш түгел. Һәм үзеңнең норманы булдырырга, һәр кешенең индивидуаль норма шулай бит. Иң мөһиме матур гына түгел, сәламәт булыгыз, хөрмәтле тамашачылар, сау булышабыз, исән-имин булыгыз.